Йортыбызның нуры, тормышыбызның таянышы, иң зур шатлыгыбыз, бәхетебез, горурлыгыбыз булган зур Ширклей авылында гомер итүче яраткан әниебез, сөекле тормыш иптәшем Әлфия Рәшит кызы Юсупованың бүген гомер бәйрәме, 60 яшьлек юбилее. Дип башлаганнар үзләренең җылы котлау сәламнәрен тормыш иптәшегез Рафаэль, кызыгыз Наилә, улыгыз Наил, оныклары Ринат, Марат, Алсу, Камила, Дамир һәм барча туганнарыгыз. Яраткан хатыным, бүген синең матур бәйрәмең. Шуңа күрә без бергә җыелып сиңа йөрәк төрләреннән ургылып чыккан якты хисләребезне җиткерәсебез килә. Башлап аз гына синең хакта сөйләп китик. Мине син бәхетле ириттең. 2 баламны бүләк итеп, бер ах чыгармыйча, якыннарымны хөрмәтләп, бик матур бергә гомер итәбез. Бу тәрбияне сиңа әти-әниең биргән. Шунлыктан беренчедән аларга бүген олы рәхмәтемне белдерер идем. Сөеклебез, бәхетең ашсын, ташсын. Бар изгелекләрең өчен мең рәхмәт. Алга табада бер авыздан шулай матур гомер итик. Йыракларда сездән яшәсәк тә, кадерле әткәй һәм әнкәй, без һәр чак күңелебез белән сезнең янда, дип дәвам итәләр балаларыгыз. Без Мәскәүдән кайтканда һәр чак шулай исән-сау булып, елмаеп, тигез каршы алсагыз иде. Төпле киңәшләрегез, җылы сүзләрегез, нурлы йөзегез өчен мең рәхмәт сезгә, әти-әни. Гөлдә ашыга-ашыга тәмле ризыклар пешереп, әткәебез йорт хуҗалык җыештырып, мунча булдырып, шундый җылы каршы алуларыгыз, нык сагынып көтүегез безне озак еллар шатландырсын, Раббым. Кадерле әниебез, яраткан әбекәебез, синдәй гүзәл кешеләрне бу дөньяда очратып сирәк була. Әйе, төрле көннәребез булгандыр, тигез генә үтеп булмый гомерне. Ләкин син безне һәр чак аңладың, тыңладың, ишеттең, кирәк булган алтын киңәшләреңне бирдең. Гомеребезнең бар мизгелләрендә дә сез әти белән олы таянышларыбыз булдыгыз. Оныкларыгыз да сезне үлеп яратып, хөрмәт итеп яшиләр. Барысы өчен дә мең рәхмәт сезгә. Сөеклебез, юбилеең котлы булсын. 60 яшең 60 төрле бәхет истәсен. Күз карашың бер дә моңсулык таратмасын. Кадерле кешебез бүген бәйрәмнәрен каршылый. Тормышы иген кырыдай пешеп, җилләрдә шаулый. Алтын аның кулларыла, көмеш булсын саулыгы. Бер кайчан юешләнмәсен яшьләрдән кул яулыгы. Балаларың шәшкә сыман, гөрләтеп үскән инде. Тормыш иптәшен яратып, кулга балдагын киде. Сиңа ихлас күңелләрдән тик бәхетләр телибез. Синдәй күркәм кешеләр бу дөньяда юк дибез. Хөрмәтле Әлфия Рәшитовна, бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алабыз. Yazlar җәйләр, көзләр, кышлар, мизгелләр кебек кенә. Узалар да китәләр шул, ияреп бер-берсенә. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Өлгерделәр алмаларым, коела салкын җиргә. Тотып аласылар килә, иртәрәк дия. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Әле генә кергән идек шау чәчәкле язларга. Шул чәчәкләр кайрада әйләнделәр алмага. Альфред Якшевитов Альшайский, Татарстанның ат кызыгын артисты.
yaş yigitimiz, talantlı yurttaşımız İlfat Şayıkov, Marat Şayxetdinov, Arsen Karimov. Tegereşken almalarga Gübelektek var yava Eyganirim nişleven bu Aşıgasın paylarga Eligine kirgen idik Şavşa şekli yazlarga Şulşa şeklir koyarada Eylendiler almağa Eligine kirgen idim Şavşa şekli yazlarga Şulşa şeklir koyarada Eylendiler almağa Şulşa şeklir koyarada Eylendiler almağa Erziduşka, sana rahmet Leysen Arasiyevinaga İng rahmetin İng durusu